Әйберләр җитәрлек, ләкин төп мәсьәлә бүген халыкның инициативасын булдыру һәм шул инициативасына ирешү һәм шуны үстерергә мөмкинлек бирү. Ул безнең күз алдыбызда. Инде менә 4-нче тапкыр Казанга җыелган эшмәкәрләр бөтен төбәкләрдән дә үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашалар, алда торган авырлыклар турында сөйләшәләр. Россиянең законнары үзгәрү, налог системасы үзгәрү һәм башкалар. Быелгы форумның үзенчәлеге буларак без программага килгән көнне семинар уку уздыруны кирәк дип таптык. Ул семинар укуда алар каршында банк хезмәткәрләре төрле үсемлекләрне вредительләрдән саклау мәсьәләләре, анда ашламалар кертү мәсьәләләре, нинди нормативлар, нинди ашламалар, нинди ырлыклар, нинди әйбәт сортларында бөтенесендә турында сөйләшү өчен белгечләрне чакырабыз. Чөнки аларның һәрберсе аерым алганда бигрәк тә Русия төбәкләрендә бөтенесенә дә бу әйберләр, бу информация бәлки бүген не түгелдер, аларга барып җитмәгәндер дигән уйдан чыгып, без менә шушы аларның үзләренең теләкләре дә булды, бик әйбәт булыр иде дип, шушы семинар укуны оештырабыз. Беренче көнне, 20 көнне, килгән көнне төштән соң, инде 21-22-се, 21 көнне икегә пленар утырыш. Пленар утырышта нигездә бөтен җирләрдән килгән, әзерләнеп килгән чыгышлар, алар бик инде 2 дистәдән, 3 дистәдән артык теләк белдергән чыгышлары белән теләк белдергән кешеләр әзерләнәләр. Үз тәҗрибә турында сөйләргә, булган авырлыклар турында, кыенлыклар турында, гомумән җанлы сөйләшү, үткән еллар белән алып карасак, бик җанлы сөйләшү, аларның барысында бик теләп катнашалар. Без чакыру буенча бернинди дә авырлык сизмибез, көчләп китерү дигән әйбер күз алдына китереп булмый, чөнки теләк белдерүчеләр, менә без 500 квотаны куйган, 500-не, шул квотаны җибәргән идек. 2 атна эчендә бөтен квоталарны алып, үзләренең исемлекләрен җибәрделәр. Шуңа күрә дә Казанга бу сөйләшүгә килергә теләүчеләрнең саны җитәрлек.